Синай булгач мин кояш, сандугач алмагач, Синай булгач мин кояш. Алма бакчасының юлы тәрәзәләргә туры, әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры? Кашың кара, буең зифа, күзеңдә кара синең, кара күзеңә карасам йөрәгем яна минем. Сатучылар килгән, үлчәүләре бар микән? Әҗәлдән дару бар диләр, мәхәббәттән бак микән? Алма турым, алманы түгәрәгән, хәзер ниләр уйлый микән, мәхәббәт түгәрәгән. Ай, килеләү, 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 ай, килеләү, килеләү, ай, килеләү, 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 ай, килеләү, килеләү, ай, килеләү, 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 ай, килеләү, килеләү, ай, килеләү, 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 ай, килеләү, килеләү. Риваят фольклор холых ансамбля. Дамы и господа, давайте поаплодируем нашим замечательным гостям. Такое прекрасное, красивое, яркое начало. Спасибо.